Hayırlı kеш, siz Müslüm televideniyesi topşuların qorasız yanılıqlar çağrılışı bilen studiyada min Rimma Afzalova жерлегибizde bolğan вакыйгалар турында кыскача. Bu atnada Müslüm invalidlar dekadası kısalarında yaşadı. Her kim bigilik kılırga, savaplı amelleri başkarırga, mümkünlikleri çekli rayondaşlarımızga yardım eterge aşıqdı. Invalidlar dekadası kısalarında uyuşturulgan en zor şara Hayriye marafonu. Ol selametlikleri çeklengen rayondaşlarımızga yardım etu maksatından ötkərili. Marafon bu yıl üzge formatda uzdı. Ertenge 9'da boşlangan Hayriye marafonu kişki 9'ga kadar devam etti. Мәдәният йортында узган изгелеккә бер адым дип исемләнгән хәйрия концертына тамашачылар зал тутырып килгән иде. Шарага килүчеләрдә һәрберсе диярлек залга һәм файга урнаштырылган урыннарга үзләреннән өлеш керттеләр. Файда сәламәтлекләре чикләнгән райондашларыбыз укучылар тарафыннан эшләнгән кул эшләре, бәйләнгән, шигелгән әйберләрне сатып алдылар. Хәйрия концертына килүчеләрне муниципаль район башлыгы Рамил Муллин сәламләде. Бер-беребезгә игътибарлы булыйк. Авылдамы, күршедәме, якындамы İxtibarlı bular. Kişi isin şaqtağın аңа bugün yardım etip bular. Kişi bu dünyadan ketkeş аңа yardım etip bulmuyor. Ol vaqtda tersaklıqla tişleydi. Şu an görə mənə bugün indi Allah Teala bergen ömür vaqtda özümüzün bergen ömürdə yaxşılıqны işləyik. Сәхнәгә күтәрелгән шәхси эшмәкәр түбән табын сәламәтлекләре чикләнгән балалар интернат мәктәбенә ярдәм итеп торучы Эльза Ибраһимова да бик мәгънәле сүзләр җиткерде. Яхшы, игелекле булу бик җиңел дә түгелдер инде ул. Әмма дә ләкин ул безнең кечкенәдән килә. Шуңа мин монда утырган барлык әти-әниләргә кечкенәдән балаларыбызны игелекле, мәрхәмәтле, шәфкатьле итеп тәрбияләргә өндәрим. Иң мөһиме, ярдәмнең олысы да, кечесе дә булмый. Нинди генә ярдәм булса да, ул тынлыктан яхшырак һәм бигрәк. Районыбызның имам мөхтәсибе Расих Хәзрәт Каюмов, Иске Карамалы авыл җирлеге башлыгы Илнур Кәримов та игелекле һәм ярдәмчел булырга чакырды. Мөхтәрәм җәмәгать, инде безнең ислам шәригате, ислам дине дибез инде. Менә ул төзелгән, менә шушы хәйрия һәм бер-береңә ярдәм итү. Аның иң нигезендә шушы ике әйбер ята. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özünün bir hadisinde ete, eğer de bir kişi muhtaç kişiye ya bulmasa muhtaçlıkka düşkün kişiye yardım etse, onu şu dünyada da hem ahiret dünyasında da özünün yardımından taşlamaz dedi. Хәйрия концертында Müslüm матбугат үзәге әзерләгән сәламәтлекләре чикләнгән райондашларыбыз турындагы сюжетлар да тамашачылар тарафыннан бик җылы кабул ителде. Яршаллы шәһәреннән кайткан якташыбыз җырчы Габидулла Хөрмәтуллин, композитор Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе Азат Хөсәенов, Татарстан Республикасының атказанган артисты Равил Галиев, җырчы Рафик Сабировлар да үзләренең моңлы җырларын Хәйрия марафоны уңаеннан бүләк иттеләр. Фәридә Гантинова, Динар Нуртдинов, Müslüm телевидениесе. Hayriye marafonunda köpçülük adresli yardım күрсәтте диләр оештыручылар. Райондашларыбызга ярдәм сорап мөрәҗәгать итүчеләр дә булды. Шуганкада яшәүче Ләйсән белән Рамил Абдуллиннар инвалид бала тәрбияли. Бер артлы берничә операция кичергән кечкенә Шамил өлкәннәр ярдәменә мохтаҗ. Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә. Түр яктагы бүлмәдә йомшак диванда күзләрен зур итеп ачып яткан кечкенә Шамилне Ходай инде беренче мәртәбә генә сынамый. Шушы көннәрдә генә әти-әнисе төмәннән умыртка сөягенә операция ясап кайттылар үзенә. Собыйның инде бу беренче операциясы гына түгел, тәүге операция ул якты дөньяга килгәч башына ясала. Аннары чираттагылар өстәлә. Ләкин балакай язмыш биргән сынауларга күз йомып ятарга теләми. Махсус ага җайланмада тезләнеп шуышырга тырыша, түшә матчасына әйләнгән сикергеч сикереп азаплана. Төрле вакытлары була инде. Көйсезләнә күбрәк, көйсезләнеп булса да түзәбез, карыйбыз. Башта авырсыманы, хәзер тора-бара ияләшеп беттек инде. Дөньяга килгәннән бар сөйнәм генә. Ансыз тора да алмыйм. Бер секундта күрмәсәм, бетте. Ләйсән баланың авыру туасын 3нче тапкыр үзи үткәндә генә белә. Баланың үсеше тукталган. Собыегызның сәламәт булып туасы бик шикле. Табибның әлеге сүзләре хөкем булып яңгыраса да, булачак әни көтеп алган норасыйннан баш тартырга һич кенә дә теләми. Бергә реабилитациядә яткан танышкан хатыннар менә сөйли. Ирләре ташлап китәләр, үзләре кала, инвалид балалары белән
Безеке Аллага шөкер, без шиткә китеп булса да, Москвага кадәр барып булса да эшли. Бер кайчан да акчага интектерми, Аллага шөкер, пенсия акчасы гына инде ул җитми. Акчасын җибәреп тора. Баланы беринди реабилитациянда калдырттырмый, бүтән лечениягә вовремя йөрттүрә. Операция исәләр вовремя ансына да барабыз. Кул селтәргә ярамый. Гаилә, тормыш иптәше, балалар һәр вакыт синең ярдәмгә мохтаҗ. Авыру кешегә игътибары да, дару дәвалану өчен акчасы да шактый кирәк. Шуның өчен читкә китеп эшләргә мәҗбүрмен. Ерак аралардан сагынып кайтам үзләрен ди гаилә башлыгы Рамил. Акчасы да төнне дә йокламыйча, җылаган чакта белеп буны нәрсә заводкан больницага барган, больницага Казанга бара кирәк инде. Мен естественно инде барыбер. Мен эштә булганда да барыбер, өйдә дә утырган бит, эштә эшләргә дә кирәк. Мин аңлыйм инде бөтен авырлык, естественно өчен без сәламәтлек булуын телибез инде барыбер. Тора-бара сәламәтлек тәрелүен операциялар кичерсә дә инде. Алда күрәсе операциялар күбәлем. Мин түземлек телим шул. Бүген Абдуллиннар Шуганка авылында Ләйсәннәрнең әби-бабасы яшәгән агач йортта гомер кичерә. Авыру баланы карар өчен район үзәгендәге бөтен шартлары да, бөтен уңайлыклары да булган фатир яисә йортка мохтаҗ әлеге гаилә. Документлар эше белән йөри башласалар да, ярдәм итүче булмаганда, озакка сузылыр бу эш. Киң күңелле, мәрхәмәтле җаннар гаиләгә булдыра алганча ярдәм итсен иде. Кулга кул тотынышып, авырлыкларны бергә җиңгән әлеге гаилә алга таба да сынатмасын иде. Уллары Шамил әти-әнинең тигез яратуын күреп тернәкләнер, аякка да басар. Тормыш җилләре генә какшатмасын тату гаилә нигезен. Явыз сүзләр генә җимермәсен ике арада булган ышанычны. Киләсе елда Шамилнең бот сөягенә зур катлаулы операция көтелә. Бөтен өметләре шунда әти-әнинең. Көткәннәрнең өметләре аклансын, хыяллары чынга ашсын иде. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Тагын бер райондашыбыз Олы Чакмактан Эльвина Юнусовага да ярдәм кирәк. Эльвинага Даун синдромы диагнозы куелган. Эльвинада берничә операция кичергән, бүген дәвалау курслары уза, ә дәвалану өчен акча кирәк. Эльвина карап торышка үз яшьтәшләреннән бер нәрсә белән дә аерылмый диярлек. Шул ук самими елмаю, тормышның һәр мизгеленә сөенеп, һәр үзгәрешенә аптырап, зур итеп ачылган сөрмәле күзләр, ихлас караш. 9 яшьлек сабыйда Даун синдромы диагнозы. Бала тугачтын, роддомнан 4 көннән җибәрдер шаллыга. Дауны подозрение дауны белән җибәрделәр инде. Шунда баргачтын сразу миңа зав отделение кырды апаянның һәм миңа сразу сорау бирдем инде. Бу бала дальнейшем йөришәкме, күзгә карап ятмыймы дип. Ул миңа әйтте инде, йөришәк диде, но соңрак бөтенләй белешәк бу диде. Но сөйләшү ягын әйтәлмим диде. Чөнки даунулар алар бик сөйләшәләр дә, сөйләшмиләр дә диде инде. Әнисе ул сәбәбиләгәч, табиб Даун синдромына шикләнеп, аларны тикшеренергә Яршаулы шәһәренә озата. 3 мәртәбә генетика анализлар алалар. Беренче икенчесендә анализлар тискәре нәтиҗә биргәч, гаиләнең сөенече шиксез була. Ләкин өченчесендә шикләре раслана аларның, баланың авыру булуы ачыклана. Ул вакытта гаиләнең борчылуына шик булмый. Сәламәт түгел баланың, бу инде бу баланың безнең күпчек шул сөйләшмәгән. Тәне аерып тора инде, чөнки теге ширләгән вакытларда төрле то башымны күрсәйтте, то тамагын күрсәйтте. Инде менә шул вакытта дип аерылып тора күпчелек. Амантай вакытта бик аерма юк, чөнки кирәк әйберен алып килеп бирә, кирәк әйберен әйтә. Шул жастлар белән күпчелек күрсәткән чиракта инде бик аерма юк. Мен шул баланың пенсиясе була карамастан инде нигә мохтаҗ, шул лечениягә гына инде. Реабилитация центрга тел ачтыру, массажы белән логопедка. Мөслим районында юк бит инде логопедтан ишетәсем. Шул шаллыга җөртәм инде менә хәзер шуңа гына моник терапия сайланмакчы. Олы Чакмак авылында гомер кичерүче Олеся белән Илсур Юнусовларны авылда иң тырыш, иң эшчән гаиләләрнең берсе диләр. Бу гаиләдә бөтен эшләгән 9 яшьлек Эльвина өчен. Туганнан бирле берничә операция кичергән инде балакай. 5 айлык чагында йөрәктән үпкәгә бара торган кан тамырына Мюллер операциясе ясалган. Яршаулы шәһәрендә урнашкан дәвалану үзәгенә, логопедка, массажга, ине белән төртеп дәвалау курсларына йөри башлаганнар. Кызыгыз бик игътибарлы дип сөендерәләр үзләрен, ышаныч бирәләр. Тамчыдан кул җыела диләр бит. Мәрхәмәтле кешеләр әйләнә тирәбездә аз түгел, шөкер. Самими елмаюлы, ихлас карашлы бу кыз да сөйләшә башлар. Әти-әнисенә уларны ничек яратуын күз карашы белән түгел, сүз белән әйтә алыр дип ышанасы килә. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.
Бу көннәрдә мәктәпләрдә дә игелек дәресләре, тормыш дәресләре бара. Абдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбендә хәйрия акциясе һәм тормыш дәресе узды. Әлеге чараларда район башлыгы Рамил Муллин катнашты. Бу көнне мәктәп укучылары иртәдән үк мәктәпкә күп күчтәнешләр белән килделәр. Чөнки инвалидлар көненә багышланган хәйрия акциясында алар үзләре әзерләп алып килгән тәм-томнары, төрле кул эшләнмәләре белән сату иттеләр. Сатудан кергән акчаны сәламәтлекләре шикләнгән яшьтәшләренә тапшырдылар. Бүген безнең мәктәбебездә хәйрия ярминкәсе уза. Без бу ярминкәдә бик теләп катнашабыз һәм үзебезнең әйберләребезне тәкъдим итәбез. Бүген без хәйрия акциясында катнашабыз. Ярминкәдән кергән акчаларны инвалид балаларына тапшырачакбыз. Без мәктәп белән дә бу акциягә кушылдык. Муниципаль район башлыгы Рамил Муллин кешелекле булу авырмы дип исемләнгән класс сәгатендә катнашты. Класс сәгате дә игелек кылу, яхшылык эшләү, ярдәмчеллек хакында иде. Район башлыгы әлеге сыйфатлар турында үз фикерләрен җиткерде. Җәмгыятьтә иминлек булса, кешегә имин була, тормышы. Шуңа күрә без әгәр дә шушы җирлектә яшибез икән, бер-беребезне күрәбез икән, бер-беребезгә яхшы мөгамәләдә булырга тиеш. Чөнки менә халыкны карап ишеткәнбез бар, нәрсә чәчәсең, шуны урасың. То есть нәрсә җибәрдең, шуны кабул итәсең. Әгәр дә явызлык чәчәсең икән, явызлык булып кайта. Начарлык чәчәсең икән, начарлык булып кайта. Яхшылык чәчәсең икән, яхшылык таратасың икән, ул яхшылык белән әйләнеп кайта. Менә Әйе, кеше булу авыр түгел, әмінә кешелекле булу бик кыен. Әлеге мотор сыйфатлар, кешелеклелек, ярдәмчеллек, игелеклелек барысы да гаиләдә һәм кеше яшьтән үк тәрбияләнергә тиеш. Фәрдә Гантинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Инвалидлар декадасы төрле чараларга бай. 5 декабрьдә Үзәк китапханәгә Түбән Табын интернат мәктәбе укучылары килде. Балалар өчен бердә мөгъҗизалар кыры уен оештырылды. Түбән Табын интернат мәктәбе укучылары бик актив. Экскурсияларга да еш баралар, район, республика күләм чараларда да катнашалар. Мөгъҗизалар кыры уенында да укучылар бик актив булды. Әкиятләрне яратучы укучылар белемнәрен дә күрсәтте. Мы были сегодня в музее, сейчас в библиотеке, играем игру «Поле чудес». Нам очень весело. В пустое время мы занимаемся рукоделием, на коньках катаемся, на лыжах. Нам очень нравится здесь. Мин яратам рәсем ясауга, агачлардан төрле кисәргә яратам. Оля белән без участвовать итәбез конкурсларда. Рәсемләр мин урынлар Рынокларда ниләр куяз выставкага. Уен сораулары да әкиятләр буенча әзерләнгән иде. Балалар сорауларга җавапны бик тиз тапты кебек. Кыска гына вакыт эчендә 3 турның җиңүчеләре билгеле булды. Беренче тур җиңүчесе финалда да җиңүгә иреште. Суперфиналны да отты. Было интересно и не так уж сложно. Я победил в первом туре, потом в остальных и в финале. Задание супер игры сложно было? Ну, сложновато. Я сначала растерялся, думаю, сначала какое слово, потом отгадал. Biz балаларыбыз бик оста, рәсемнәр ясыйлар, кул эшләре белән шөгыльләнәләр. Алардан инде без төрле выставкалар, күргәзмәләр оештырабыз, рәсемнәр ясау, конкурсларда катнашабыз. Менә әле кичә генә мәдәният йортында выставкага тоже без әйберләребезне куйдык. Анда сату да иттек, инде әйберләрне саттык. Балаларыбыз кул эшләре белән бик тирәп катнашалар. Конкурсларда төрле урыннар алабыз. Һәм инде менә мәктәп эчендә генә калмыйча, башка җиргә дә чыгып, төрле чараларда катнашып, балалар үзләренең күзаллауларын арттыралар. Безгә бу бик файдалы, киләчәк тормышта югалып калмаска, башка мәктәп балалары белән аралашырга, башка кешеләр белән аралашырга, аларга бу бик ярдәм итә. Балалар китапханәдән бүләкләр белән китте. Чара балаларга да тамаша кылган өлкәннәр күңеленә дә хуш килде. Римма Авзалова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Авырлыклар очрау белән югалып калган, сыгылып төшкән, тормыштан ваз кичкән кешеләр аз түгел. Шул ук вакытта язмыш сынауларына бирешмичә, башыймичә, авырлыклар алдында югалып калмый алга баручы көчле затлар да күп. Шуларның берсе Семья авылында яши. Авылдашлары Газинур Садыковны бик хөрмәт итә һәм аны үрнәк итеп куя.
Симәк авылында яшәүче Газинур Садыйков 1995 елда әнисе авырып китү сәбәпле тормыш иптәше Рәмилә белән Яршаллы шәһәреннән кайтып төпләнәләр Симәк авылына. Газинур абый үзе дә биерләре авырту сәбәпле инвалидлык төркеме ала. Әмма ничек кенә булмасын, тормышны корырга, яңа җирдә үз ихатаңны башларга кирәк. Шуңа да кайту белән мал-туар ишәйтеп җибәрәләр Садыйковлар. Күпләп кыш-корт үрчетә башлыйлар. Авыл җирендә үз мәшгульлек хәрәкәте җәелә башлагач, 2015 елда кышчылык белән шөгыльләнүгә күчәләр. Бик җиңел булды димәсәм инде, бик авыр чаклары да булды. Әле ул вакытта ул диализга да йөридер. Диализдан кайткач монда эшләргә кирәк. Основной умственный эшләрне бит инде хуҗада булды инде. Шуңа күрә авыр чаклар күп булды инде. Инде кайбер чакта инде ник тотындык та дип тә уйлап караган булды. Но киләчәктә инде һаман алга таба тырыштык та инде. Хәзер Аллаһка шөкер, балалар да кайттылар, алар ярдәм итә. Барлык төзү, җиһазларны алыштыру, яңарту эшләрен Газинур абый үзе башкара, чөнки ул югары белемле инженер да әле. Рәмилә апа төрле кирәкле кагазларны булдыру, шиби биркәләрне дөрес итеп тәрбияләү һәм аларны сату эшләре белән шөгыльләнә. Эшләргә кирәк инде, уйларга кирәк, нидә булса. Монда именно шиби үстерү дигән сүз генә түгел, илм белән дә шөгыльләнгән кешеләр бар инде менә. Алар да бик нык развиваться итәләр. Казлар үстерергә була. Монда хәзер бит инде хөкүмәтнең бик күп программалары бар. Авыл советы председателе белән бергә сөйләшеп, районда җырып менә теләге булган кешегә информацияны алып эшләргә мөмкинлек бар инде. Иренмәскә генә кирәк инде. Безнең янәшәбездә әнә шундый авырлыклардан курыкмаучы, язмыш аларның тиз астына китереп сукканда да егылмыйча алга атлаучы райондашларыбыз бар. Үрнәк алыйк алардан. Фәридә Гантинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Кышты рухлы тагын bir райондашыбыз Мөслим авылында гомер кичерә. Зәйтүнә Минхәҗева 4нче ел инде гемодиализга йөри. Авыр чир белән көрәшүенә карамастан яшәү дәртен сүндерми. Спорт белән шөгыльләнә, кайнатма компотлар, салатлар ясый. Кышты рухлы Зәйтүнә Минхәҗева турында алдагы сюжетта. Арабызда позитив, тормышны чын мәгънәсендә яратучы, Аллаһы Тәгалә биргән һәр көнне елмаеп каршы алучы олы җанлы, киң күңелле кешеләр яши. Аларга карыйсың да сокланып куясың. Мөслимдә гомер итүче Зәйтүнә Минхәҗева 4нче ел инде хастаханә юлын тапты. Атнаның 3 көнендә ул шәһәр хастаханәсенә гемодиализга йөри. 7 көннең ни бары 4-се генә аныкы. Шул санаулы көннәрдә дә актив тормыш рәвеше алып бара ул. Бәләкәйдән үк безнең гаилә тормыш яратып үсте, әнкәйдән әткәйдән килгәндер ул. Бәләкәй чактан ук без үзебезчә походларга йөридек. Менә алар алып чыгып китәдер безне бөтен кайткан конаклар белән тезелеп әрәмәгә. Онда балык тоту дисең, анда каптит итәдер яткә балыклар. Шунда костерда әйберләр пешереп ашыйдырык. Шуннан калгандыр дим, аннан мәктәп елларында чаңгыда шул дисең Мискавыл тавында. Мәктәпне тәмамлагач 17 яшьлек Зәйтүнә Казанга юл тота. Элемтә техникумында почта элемтәсе операторы белгечлеге алган кыз үзәк телеграфка эшкә урнаша. 7 ел хезмәт куйганнан соң, туган ягын сагыныр хисләрен йөгәнли алмагач, Мөслимгә кайтырга дигән карарга килә. Казанда 7 ел эшләдем мин. Анда чаңгы буенча без телеграф буенча абый белән икебез Гил Спартак командасында беренче урынны алып барадырык. Беренче разряд лыжа буенча, чаңгы буенча һәм спортивный ориентирование татарча әйтәлмим аны. Аның буенча мин беренче разряд. Шулай яраттым спортны. Һәм менә олыгая килә, һаман чирләр өстәле торды. Мин аңа бирешмәскә тырышам. Райондашларыбыз өлкәннәр арасында үткәрелгән спорт ярышларында иң актив катнашучыдыр мәгәет. Дарт суенында беренчелек һәр вакыт аның кулында. Кул көрәше, шаш куенында да сынатмый Зәйтүнә апа. Велоярышта да ул иң өлкән кеше номинациясендә җиңүче булды. Районда иң беренчеләрдән булып скандинавча йөрүне сайлаган кеше дә ул. 10 ел элек чаңгы таякларына таянып йөргәндә аңа күпләр аптырап калгандыр. Сәламәтлеге буенча беренче төркем инвалид булса да, Зәйтүнә апа тормыш рәвешен үзгәртми, спорт белән шөгыльләнүен дә туктатмый. Зәйтүнә безнең төпчегебез, ул искиткеч актив кеше. Мин аңа сокланып яшим. Менә үзенең нинди хәлдә булуына карамастан, ул безгә менә сәламәтрәк кешеләргә үрнәк булып тора.
оптимист инде менә бер сүз белән әйткәндә, ул һаман бөтен дөньяны кылачлап, бөтен әйбер белән кызыксынып, әле ул үзе бәлкем әйтмәгәндәдер. Ул бөтен менә интеллектуаль тапшыруларда телевидениедән катнаша. Райондашыбызның базы кышка әзерләнгән кайнатмалар, компот һәм салатлар белән тулы. Фәлән йөз банканы ничек әзерләп бетерәдер? Апасы Наилә өстендә яшелчә, җиләк-җимешне үстерү, тәрбияләү булса, Зәйтүнә апалардан кышкылыкка тәм-том әзерли. Иң кызыклысы, райондашыбыз аларны күчтәнәш итеп дусларына, якыннарына тарата. Иртән торгач та беренче Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт әйтәм. Исән-имин тордым, Аллаһ Тәгаләкәем рәхмәт дип. Һәр көнгә шатланып яшим. Менә бүген ширләмим, авырмым икән. Миңа ул шатлык. Шулай тормышны яратам. Ул бакча дигәндә инде, җәй буе бакчада инде Наилә апа белә. Зәйтүнә апаның изгелек тулы йөрәгендә һәркемгә, һәр нәрсәгә урын җитәрлек. Үз куллары белән үрлегән куш ояларында песнәкләр, асык белән туена. Кемгәдер артык булып урамга чыгарып ташланган песи балалары да райондашыбызның өендә тәрбия тапкан. Тәмләп сөт эчүче песиләргә карыйсың да, кеше туганнарыбызга бу кадәр дә җылы мөнәсәбәттән, аларның рәхмәт белән янган күзләреннән Зәйтүнә апаның гомер еллары һич шиксез артырга тиеш дип уйлыйсың. Римма Авзалова, Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов. Мөслим телевидениесе. Инвалидлар мөмкинлеге кысаларында спорт ярышлары оештыру матур традицияга әйләнде. Универсаль спорт залында мөмкинлекләре шикләнгән райондашларыбыз арасында спартакиада узды. Ярышларда 60лап кеше катнашты. Ярыштан Нурия Низамова репортажы. Быел да инвалидлар мөмкинлеге төрле чараларга бай булды. 6 декабрь көнне универсаль спорт залында мөмкинлекләре шикләнгән кешеләр арасында ярышлар оештырылды. Чараны ачып, район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль-мәдәни мәсьәләләр буенча урынбасары Марина Бәдретдинова катнашучыларга изге теләкләрен җиткерде, уңышлар теләде. Аннары массакүләм спорт һәм мәдәни чаралар дирекциясе директоры Марат Байырханов ярыш төрләре белән таныштырды. Ярышка район үзәгендә яшәүчеләр генә түгел, авыллардан да килгәннәр иде. Катнашучылар шахмат, шашка, дартс, кул көрәштерү һәм башка төрле ярышларда көч сынаштылар. Менә бүген районыбызда бик матур чара үтә. Ул мөмкинлекләре шикләнгән кешеләрнең декадасына багышланган инде. Моның спорт сараенда үтүдә бик әйбәт. Чөнки менә монда авыл җирлекләреннән бик күп безнең өлкән яшьтәге кешеләребез килгән. Алар бик теләп һәрбер спорт чарасында катнашалар. Мин шушы ярышларга елда катнашам. Икенче урынны да алам, өченче урынны да алам. Менә бүген ничегрәк булыр, әле нәтиҗә билгеле түгел. Моны оештыручыларга бик зур рәхмәт. Күңел күтәренке. Менә бар да әйбәт. Менә шушындай кешеләрне безнең район центрда бүген үзләренең күңелләрен югату өчен шахмат ярышында җыелдык. Менә мин караганча безнең шахмат буенча гына моны шашка буенча хатын-кыз шашкада уйныйлар. Ир-атлар арасында бер уңнап кеше бар. Мы уже второй раз здесь, и нам очень нравится, очень-очень. Все так хорошо устроено, прекрасно. Спасибо им всем. Минем инде отжиманиеда ясаган бар, озынлыкка да сикергән бар. Шашкада беренчелекне бергәнем юк. Менә ничә ел була инде. Аллага шөкер. Үзем шушылай сәламәтлегем булмаса да кул эшләренә бик остамын. Әлеге ярышлар мөмкинлекләре шикләнгәннәр өчен үзара аралашу чарасы да булды. Нурия Низамова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мин Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Бездән аерылмагыз, безнең белән калыгыз. Сөекле хатын-кызларыгызның бәйрәме якынлашамы? Бүләк эзләп безгә килегез. Һәр кешенең күңеленә хуш килерлек юрган һәм мендәрләр, сыйфатлы урын-җир комплектлары, плед-покрываллар сайлап алу мөмкинлеге бар. Шулай ук киң ассортиментта кәстрүл чәйнекләр, сервизлар, пыяла һәм керамик савыт собалар. Кибеттә зур юбилейлар өчен кухня комбайны, самовар, термопод, ит тарткыч, тузан суырткычлар. Ир-атлар өчен эш кораллары, ачкыч комплектлары, кырыну, чәч алу җайланмалары, радар, видеорегистраторлар, кул һәм стена сәгатьләре.
Кәрәзле телефоннар тәкъдим итәбез. Сайлап алган бүләкләрегезне матур итеп төреп тә бирәбез. Безнең адрес Пушкин урамы, 39-нчы йорт. Яңа Магнит сәүдә үзәге, Универсал кибете. Бәйрәмнәрегез күңелле үтсен. Татмедианың 3 һәм оннан да күбрәк басмасына языл һәм призлар уйнатуда катнаш. Квитанция копияләрен почтага җибәр һәм телефоныңны күрсәтергә онытма. Укы һәм ут. Каждый день я просыпаюсь с мыслями о том, что могу сделать мир лучше. Пускай это не что-то масштабное. Возможно, этого даже никто не заметит. Но для кого-то это ощутимая помощь. И мне не нужно от них громких слов. Я все вижу в их глазах, в их улыбках. Это Антон, он фрилансер, официально нигде не трудоустроен. С тебя 100 рублей? И чтобы на пенсии он чувствовал себя спокойно и безопасно, ему надо всего лишь открыть брокерский счет с высокодоходными бинарными опционами для выхода на уровень пенсионного обеспечения равному стажу в 25 лет. Но гораздо проще зарегистрироваться как самозанятый и добиться того же в один клик. А остались вопросы? Приходи в фонд поддержки предпринимательства в Казани или к нашему представителю в каждом районе республики. С тебя 100 рублей. Ага, может, чек еще выпишешь? Уже выписал. Теперь честным быть просто. Пожарные извещатели крепятся с помощью саморезов, не требуют питания от электросети, а заряда батарейки хватает на долгий срок. В случае возникновения пожара датчики срабатывают моментально, издавая пронзительный звук. Эффект максимальный. 2019 год в России объявлен годом театра. Проект «Театральное Приволжье» реализуется при поддержке полномочного представителя президента России в ПФО Игоря Комарова. Видеоверсии спектаклей победителей регионального этапа представлены на сайте театральное-приволжье.рф. Проголосовать за лучшую театральную постановку можно в ноябре по бесплатному номеру 8 800 350 35 43. Бойық ауылынан ил азатлығы үшін күрәшкә Лашындай 173 ир-егет киткән. Олар ватаныбызны азат итү өчен үзләрен аямыйча фидакарьләрчә көрәшә. Ни аяныч, аларның 2%-се яу кырында мәңгелеккә ятып кала. Туган ягына җиңү белән кайткан 71 фронтовикның да бүген ни бары 2-се исән. 1925 елгы Госманов Салих Госман улына сугыш башланганда 16 яшь була. Штергәндә җиттем инде сугыш башланган. Германия килеп кергән дип. Бөтен халык кайгыра башлады, ханнан китә башлады, ала башлады армиягә. Шуннан хәзер аман эштәрбез монда, эштә булмай. Мөслимнән киткән бер вагон солдатны ерак көнчыгышка озаталар. Май аена кадәр өйрәнүләр үткәреп, аларны фронтка җибәрәләр. Салих Госманов Крым якларында, Кереш шәһәре янындагы сугышларда катнаша. 1944 елның җәй урталарында дошманны куып барганда Салих кинәт гөрсөлдәп җиргә ава. Күз аллары караңгылана башлый. Бик көчле контузия алган солдатны госпитальгә озаталар. Хәрби табиблар аны туган җиренә җибәрергә дигән карарга килә. Шулай итеп, сугыш бетәргә 1 ел кала, Салих Госманов Байыкка кайта. Көчле контузиядан соң колаклары ишетмәскә әйләнгән, бите, маңгае яраланып беткән солдатны якыннары танымый да тора. Әзрәтне тә башлагач. Колхоз эшендә йөрергә кирәк, монда колхознан үтәргә. 1947 елда Салих Госманов Бакалы районы Балыклы авылы кызы Нурдидәгә өйләнә. Алар икесе дә колхозда намуслы хезмәт куялар. Нурдидә апа белән Салих абый 4 балага гомер бүләк итә. 3 баласы Азнакайда, берсе Мөслимдә төпләнә һәм намуслы хезмәт куя. Нурдидә апа белән Салих абый 63 ел бергә тату тигез гомер кичерәләр. Ихата тутырып мал асрыйлар, тырышып дөнья көтәләр. 2010 елда Нурдидә апа бакыйлыкка күчә. Салих абый бүген ялгызы гомер итә. Балалары да инде күптән лаеклы ялда. Атна сайын Байыкка кайтып, әтиләренең хәлләрен белеп, ярдәм итеп торалар. Салих абыйның 11 оныгы, 13 оныкчыгы бар бүген.
Әле үз-үзен ертә алганга сөйініп яши 94 яшьлек ветеран. Әлфинур Нугманова, Лейля Баянова, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе.